Башкортостанда 12-нче полилингваль мәктәп асылды. Яңа белем усагы Әбиел районы Аскар авылында эшләй башлана. Һаумыгыз, эфирда интервью, студияла Гөлсемә Иштанова. Программабызның кунагы Башкортостан Республикаһы Мәгариф министрлыгының Милли мәгариф идаралыгы итәкчесе Мурат Ишемголов. Һаумыгыз, Мурат Нилович. Һаумыгыз. Мурат Нилович, шулай итеп Башкортостанда 12-нче полилингваль мәктәп асылды. Димәк, хәзер ният ителгәнсә, республикала тулыгынса шундый полилингваль мәктәп селтәре булдырылды дип әйтә алабыз. Булдырылды дип әйтә алабыз, әмма ләкин ул процесс туктамас. Безнең планнарда тагын да мәктәпләрдә асыл. Тагын полилингваль мәктәптәр асыла димәк. 30 елга тиклем безнең планда 16 мәктәп Башкортстанда булуы һәм безнең полилингваль белемде яхшырак итү ул нет предела совершенства әйтәк. Камиллаштыру шулай. Ел һайын камиллаштырабыз һәм тагын да яхшырак булдырабыз дип шуның өстендә эшләйбез. Әлеге Әбиел районы Аскар авылында асылган мәктәп, ул нисек башкалардан аерылып торамы, әллә шул система буенча эшләйме? Уның юнәлеше нинди? Уның шул концепция безнең полилингваль белем бирү үзенең селтәре менән безнең телләрне өйрәнү менән генә түгел, телләр нигезендә предметларны өйрәнү шул нигезендә ул мәктәптең дә тора. Тагын да ул мәктәптең үзенчәлеге балалар баксаһы менән бергә эшләй. Ул бер шул зданиеһы дип әйтәк. Һәм шул балалар баксаһында булган укучылар әзерләнеп, әзер булып, шул полилингваль белем алуга, шуннан беренче класстарга күсәләр. Димәк, бу балалар баксаһында полилингваль балалар баксаһы дип әйтә алабызмы? Шулай дип әйтә алабыз. Ул кирәккән шундый формат, чөнки балалар өйрәнергә баштан ук тиеш. Төрле телләрдә шул белем алу, улар икенче балалар баксаһына килгәндә әзрәк әзерләнергә кыенрак булыр беренче классларда. Монда инде шулай итеп непрерывно әзерлекле баралар димәк. Әнсә тел өйрәнеләсәк бу Аскар мәктәбендә? Аскар мәктәбендә башкорт теле нигезендә була, башкорт теле, урыс теле, инглиз теле. Һәм тагын да төрле телләр, сит телләрдә асылга төрле группалар, планнар бар. Полилингваль мәктәптәр республикада 2019 елдан эшләй был система һәм әгәр дә тәүге елларда караш полилингваль мәктәп димәк ул күп телләрне өйрәнүсе гуманитар юнәлешле мәктәп икән дип аңлаһак, хәзер улай түгел димәк. Караш үзгәрде халыктың. Улай да, әмма халык һәр күрә башланы, телләр өйрәнү генә түгел, әйттем, телләр нигезендә предметларны өйрәнү, полилингваль белем алуда бирүдә шул иң мөһиме. Чөнки кеше төрле теге яктан бер предметларны сагыштырып, терминнарны сагыштырып, шул нигездә материалды тагын да тәрәнрәк өйрәнә ала. Шулай. Бу полилингваль мәктәп, полилингваль белем бирү гомумән үзе Башкортстандагы зур бер тәҗрибәгә таянып тиһәк хата булмас. Ул да булса билингваль белем бирү Башкортстанда ул күптән мондай тәҗрибә бар иде. Әлбәттә, предметларны ике телдә алып бару өчен ул телләрне белергә кирәк. Ул телләрне өйрәтергә кирәк, өйрәнергә кирәк уларны. Шуңа безнең күп традициялар булган билингваль белем бирүе бик кирәкле булган бу сакта. Чөнки безнең республика безнең үзенчәлеге, безнең башкорт теле менән урыс теле генә түгел, уку системаһында өйрәнелә. Тагын да татар теле, суаш теле, марый теле, удмурт теле, мордва теле, тагын да берничә телләр һәм ул шул хәл буенча безнең республика алдынгы республика безнең Россия Федерациясында. Әйткәндәй, ошол урында мөгаен полилингваль белем мәктәптәр, белем бирүче мәктәптәр дисә телдә укыту алып барганда һанап китә урынлы булыр, шулай бит. Безнең Башкортстанның телләрен генә алганда ул 5 тел. Башкорт теле, суаш теле, марый теле, удмурт теле, татар теле, әлбәттә урыс теле, әлбәттә инглиз теле, һәм тагын төрле мәктәпләрдә алһак, унда кайдалар немец теле бар, кайдалар кытай теле бар. Шулай итеп төп телләрдән башка тагын да бер 3-4 тел. Алай төптәрдә алһак ул 7 тел.
Кадрдарға қарап мұғайын. Кадрдарға қарап, үшін кадрдар ул бик тә күп тә түгел. Булһалар да улар мәктәптә бәлки эшләмәйдер. Шуға кадрдар өсөн унда сынлап та бик тырышырга кирәк уларны мәктәпкә килтерү өсөн. Шун килтерүгә тагын да безнең зур ярдәм республиканан полилингваль мәктәптәргә ул 20%-лык өстәмә акча түләтү зарплатага. Һәм тагын да ул төп үзенчәлекләрнең бере ул безнең алдынгы полилингваль мәктәптәрнең. Бында бит әле тагылашында бер үзенчәлек бар. Ул телде белү, мәсәлән, Кытай телен белү генә түгел, укытучыга, аның гомумән полилингваль белем бирү тәҗрибәһе лә булырга тиеш, методикаһы булырга ла тиеш. Бу җәһәттән укытучыларга ниндидер методик ярдәм күрсәтеләме һезнең тарафтан? Әлбәттә, укытучының ул компетенциялары булырга тиеш, телде генә белү менән ул бетмәй. Без әлбәттә ярдәм итәбез курслар оештырып, һәм тагын да безнең югары белем бирү йортлары бик зур ярдәм күрсәтә. Мәсәлән, Башкорт дәүләт педагогия университеты да бер зур направление полилингваль белем бирү буенча бар. Һәм шунда безнең студент сактала өйрәнәләр, киләсәк укытучылар, тагын да фән һәм технология университетында шуның юнәлештәре бар. Һәм без һәрвакыт тотыш эшләйбез улар белән, бергә төрле сараларда, конференциялар оештырабыз һәм яңа кадрларны һәм булган кадрларның компетенцияларын, квалификацияларын үстерүдә бик әүдем эшләйбез. Гомумән алганда, Мурат Нилович, бұл бик зур тәҗрибә дип әйтергә мөмкин. Башкортстан кимәлендә генә түгел, хатта Россия кимәлендә лә дип әйтергә мөмкин. Ул Россия кимәлендә зур тәҗрибә. Без безнең тәҗрибәне бик яхшы итеп күрһәттек, бик бәләкәй, бик күп түгел вакытта без иң күбе Россиядә мәктәптәр астык. Һәм был системаның төрле һөҗүмтәләре лә булып сыкты. Без аны күрһәттек халыкара полилингваль форумда 20-нче елда. Һәм безгә төрле регионнар килделәр. Әлбәттә, уларның да тәҗрибәләре зур. Шуга безнең бер карар, башлыкның карары бар. Безнең укытучылар, безнең директорлар төрле регионнарга шулай йөреп, уларның да тәҗрибәһен өйрәнергә дип, без ярты ел һайын төрле регионнарга җибәрәбез. Мәсәлән, Алтайга, Якутияга, Осетияга һәм төрле шундый безнең төбәктәргә бик яхшы итеп карап, төрле яңалыкларны килтереп безгә шул вакытта үзенең мәктәпләрендә индерәләр безнең. Үз казанында гына кайнарга тиеш түгел укытучылар. Әлбәттә. Бу системалы рәвештә каралган. Мурат Нилович, белем бирүнең тагы бер юнәлеше ул балаларга яңа белем бирү генә түгел, сифатлы тәрбия бирүдә. Бuna тәрбия эше ничек оештырылган был мәктәпләрдә? Әлбәттә, тәрбия эше шулай ук югары кимәлдә оештырылган. Уга бик зур игътибар бирелә, чөнки безнең полилингваль мәктәптәр, без уларга әйтәбез, һәм улар шулай сынап та үтәрәләр, шулай иң яхшы мәктәпләрнең бере безнең Башкортстанда. Шулай Асканда шундый мәктәптә берәй безнең Төньяк-Көнбайыш район булһамы, икенче районнарда без әйтәбез, ул безнең топ мәктәп. Анда иң яхшы укучылар, уларның лидерлык хәрәкәтен үстерүгә күп игътибар бирелә һәм шулай ук төрле кәрәккән аспектларга һәрвакыт игътибар зур. Һәм әлбәттә укытучыларның бу һәйәттәге һөнәри осталыкларын камиллаштыруда төп эшегез булып тора дип. Әлеге вакытта полилингваль мәктәптәр өчен ниндидер яңалыктар индерү каралганмы, әллә ошо булган системаны яйга салу, ошо системага таяну гынамы? Төрле яктан таяну да әлбәттә безнең шул тәҗрибәне йыйып без аны онытмайбыз, без аны анализ яһайбыз уга, безнең галимдар менән бергә төрле шулай системалы рәвештә тагын да фән ягыннан да һәм практика ягыннан да күп юнәлештәр һәр асыла һәм безнең үтәргә пландар күп әлбәттә. Тагын да яңа мәктәптәр асылды. Безнең күбрәк мәктәптәр булганда бер тәҗрибәле күбрәк була. Белемнең дә сифаты арта. Белемнең сифаты арта ясынып. Сер булмаһа, кайһы төбәктәрдә яңа мәктәптәр көтелә, чөнки әлеге буна әгәр картага карасак, әле Төньяк-Көнчыгыш төбәктәгенә полилингваль мәктәптәр юк республиканың. Безнең пландар әлбәттә бар.
яңа мәктәптән асылуы да һәм ул безнең Көнбайыш Тәйтхәк Аскын районында, тагын да Суаш полилингваль мәктәбе Бишбүләк районында, пландарда тагын да Белорет менән Ишембай районнарында. Бу яңа мәктәпләрдә тизрәк асылсын дигән теләктәбез. Зур рәхмәт әңгәмәгезгә, эшегездә уңышлар теләбез. Зур рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, студиябызның кунагы Башкортстан Республикаһы Мәгариф министрлыгының Милли мәгариф идаралыгы итәкчесе Мурат Ишемгулов булды. Игътибарыгызга зур рәхмәт.